карбит шорлатканыңыз бармы? Юкмы ни? Хей, карбитта шорлатмагач, ол малай булып жүрмим дәми. Соң, машина паркында тулып ятай шу нәрсе. Шуны шеге саласың да, шешесен су белән тутырып, башын бөкләп куясың. Иштәге карбит үлем дип шылдый. Сызгыра, пышкыра да. Bir zaman baba! Atan bombam bir yakta tursun mollay. Yarar, şorlatkanıгыз bulmagaç, ул туруда сөйләмим. Вафа турында сөйләйм сезгә. Вафа белән икебез дә 5кә күчтек быел. 5нче сыйфлар зурлар инде алар. Безне дә шулай дип үсендереп, 1нче тапкыр колхоз бәрәңгесен алырга чыгарып җибәрделәр. Басуга килеп җитсә, алтын шешкеннәр мени бәрәңгенең күплегеннән күз авырта башлады хәтта. Вафа белән янәшә бастык. Минем чырайны ширек помидор кебек сытлыгын күргәч, Вафа күз кысты. Нә, булай әйтәләр аны. Шулай диде дә Вафа, 4 бәрәңгене үкчәсе белән җиргә батырып, 1 бәрәңгене чиләккә салып, алга атлады. Шаккаттым. 2 аягы һәм 2 кулы бер юлы шундый оста эшли буның. Баш белән бәрәңге таптап булса, ансын да хутка җибәрер иде. Сыйыфташлардан шактый алга киттек тә, чиләкләрне каплап, өстенә утырдык. Синең тәмәке тарканың бармы? Дип сорады Вафа кисәк кенә. Юк дидем. Карап кал. Соңыннан кибрәт сорасалар, Вафа димәссен. Үзем белдем диярсен. Менә булай әйтәләр аны. Вафа күшеп разандан алабута сабагы сындырып алды да, ишенә курыган бәрәңге яфрагы һәм бераз туфрак тутырды. Кисәсеннән чырпы алып оста гына кабызды да, алабутаны 1-2 суырып, курык йөткерергә тотынды. Буразна башына менеп җиткәч, Вафа янә бер кызык уйлап тапты. Хәзер трактор арбасына менәбез, дип пышылдады минем колакка. Нигә менәбез анда? Соң тулган чиләкләр алып торырга инде. Үзләр генә алалармы ни? Тинтәк. Орызлар безнекеләр, әйдә. 5 минуттан без пыты арбасында идек инде. Мин йөгерә төрле аклак чиләкләр алып торам. Вафа санап бара. Төшке юлга туктаганда мин Вафадан күп нәрсә үзләштереп өлгергән идем. Мәсәлән, бер ачык авызның чиләген трактор арбасының юлына куясың да, көпчек аны җайлап кына таптап китә. Чиләк урынына яссы кулай кисәге генә кала. Яисә, ерактан торып, берәрсенең маңгайына ук бәрәңге бәрәсен. Төшке юлда Вафа кесәсеннән ок таш чыгарды. Карбит. Разведкага барган партизаннар кебек 2 улга буйна төшеп киттек. Кофелдә йөрмәкче иде. Вафа йәртмәде. Укытучыга эләк диде. Юр буендагы бер иске шешәгә су тутырып, карбитны шунда тундырдык та, башына агач бөгетеп куйдык. 10 минут узды, 15. Шортламый, сызгырган чыйылдаган таш та юк. Менә булай әйтергә кирәк аны, дип Вафа шәне булгата башлаган иде. Малай, баба! Вафа уң кулын марлыга ура бирә хәзер. Авырта ди. Менә булай әйтәләр аны, дип кулын бау белән буйнына асып куйдым әле. Олай җайлырак иш, шулаймы?